А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Аллаһ Тәгалә кешегә шушы дөньяны танып белү өчен бик күп әгъзалар биргән. Куллар белән нәрсәдер тотып карый алабыз, аяклар белән йөрибез. Әмма шушы дөньяны танып белү өчен, мөхтәрәм кардәшләр, ике бик мөһим әгъза бар. Ул да булса күзләр һәм колаклар. Аллаһ Тәгалә аларны барлап яраткан. Моның хикмәте бик зур. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әйбәтләп, яхшылап карагыз" ди. Һәм әйбәтләп, яхшылап тыңлагыз ди. Әмма шушы күзләрне, колакларны да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Әс-самгу аманатун вал басару аманатун" ди. Күзләр, колаклар булар әманәт бит ди. Ягъни без күзләр, колакларны дөрес итеп кулланырга тиеш икән әле. Әйе, күзләребезне ачсак, без бөтенесен дә күрәбез. Ә колаклар бөтенләй йомылмый, йоклаган вакытта да кеше ишетә. Шуңа күрә без будильникка уянабыз. Ләкин күзләр, колакларны контрольдә тоту кирәк икән шулай ук. Кеше бит булай ди: "Мин начарлыкка карасам да, әле аны эшлим дигән сүз түгел бит әле" ди. Шуңа күрә телевизорны җибәрә дә пычрак фильмнар, я булмаса үтерешләр һәм башка шундай берләр карый башлый. Кемдер әйтә: "Мин бит начар сүзләр ишетсәм дә" ди. Мәсәлән, сүгенү сүзләре, гайбәтләрме, аны кабатлыйм дигән сүз түгел бит әле ул ди. Галимнәр әйтә: "Алай түгел" ди. Киресенчә икән. Кеше нәрсә күрсә, нәрсә ишетсә, ул аның бөтенесе дә хәтерендә кала икән. Моны әйтә галимнәр. Әлбәттә, динебез моны тагын да элегрәк әйтеп куйды. Контрольдә тотыгыз дигән сүзе белән, теләсәң нәрсә ишетмәгез, теләсәң нәрсә күрмәгез дигән сүзе белән динебез моны инде күптән әйтте. Димәк, әгәр дә безнең күргән әйберләр, ишеткән әйберләр бөтенесе исебездә калса, шушы исебездә калган әйберләр безнең күз аллавыбызны дөньяга карата барлыкка китерсә, я булмаса кешеләргә карашыбызны формалаштырса, бу үзебезне нәрсә ишетсәк, нәрсә күрсәк, шулай тотабыз дигән сүз. Пычрак кинолар карыйсың икән, көннәрдән бер көнне син моны кыла башлыйсың. Начар сүзләр тыңлыйсың икән, көннәрдән бер көнне син моны әйтә башлыйсың. Һәм бу үзгәрешне, мөхтәрәм кардәшләр, бик тиз сизергә була. Мәчеткә йөргән кеше, мәсәлән, узак мәчеткә йөрсә, аның сөйләшү сүзләре дә дини терминнарга бәйләнә. Төзелештә эшләсә кеше, бер атна гына, бетте, инде сүгенә башлый. Сүз аралай сүгенә. Әле бер таныш егет тә шулай мәчеткә килә дә инде авызыннан сүгенү сүзләре чыгып китә. Инде аңа әйтәләр: "Син үзеңне кулда тот инде" ди. Сез мин эшләгән эштә эшләп карагыз әле ди. Ягъни ул үзенең кылагын тымалап куйса гына, шушылардан арына ала. Менә балаларыбызга да тәртипсезлек каян килә? Бер караганда бит без аларны тәртипсезлеккә өйрәтмибез. Әмма алар моны күрәләр һәм ишетәләр. Алар моны күрәләр телевизордан кеше үтерергә өйрәнәләр, кеше кыйнарга өйрәнәләр, мультфильмнардан өйрәнәләр хәтта буларны. Һәм шуңа күрә инде балаларыбыз ниндидер начарлык эшләсә, начар сүз сөйләсә, безгә гаҗәпләнергә кирәк. Каян килде икән бу дип. Бу аларның күргәннәреннән һәм ишеткәннәреннән килә. Шул җитә кешегә. Кулың белән менә булай эшлә дип өйрәтәсе юк. Теләсәң нәрсә күрсәтсәң, теләсәң нәрсә ишеттерсәң, кешенең шундук хылкы, фигыле, үзен тотышы үзгәрә. Менә шуңа күрә дә динебез әйтә: начарлык булган җиргә карамагыз ди. Начарлык әйтелгән җирдән китегез, ишетмәгез, тыңламагыз ди. Һәм шул вакытта без акылыбызны, йөрәгебезне һәм җаныбызны, шулай ук тәнебезне дә чиста итеп саклый алабыз. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.